Мошенниклар тузагына үлкен яштагылар гына түгел, яшьләр дә каба. Ичке эшләр бүлеге хезмәткәрләренең бер туктамын кисәтеп торуларына, масса күләм мәгълүмат чараларының алданган кешеләр турында даими сөйләүенә карамастан, кырык алдарлар үз курбаннарын таба тора. Зәй ичке эшләр бүлегенә мөрәҗәгать итүчеләрнең соңгысы югары уку йортының 6-нчы курсында белем алучы студент кыз 28 мең сум акчасыннан колак каккан. Через сайт Авито было расположено было 18 март көнне Авито сайтына казлар сату турында белдерү куйган булалар. Күп тә үтми Алабуга шәһәре ресторанынан элемтәгә керәләр. Владимир Попов. Күпләп кост сатып алырга теләүләрен әйтәләр. Акча күчерү өчен банк картасы номерын сорыйлар. Алданучы мошенникларга карта номерын гына түгел, акча күчерү операциясын башкару өчен телефонына килгән кодны да әйтә. Аңына килгәндә инде сум була. Каз алучылар да юк, картадагы 28 мең сум акчадан да җилләр искән. Шунысы кызганыч, мондай операцияләр санаулы минутлар ичендә башкарыла. Корбан аңына килеп полицияга мөрәҗәгать иткәнче, мошенниклар акчаны башка җиргә күчереп өлгерәләр. Бу әлеге җинаятьләрне ачу, урланган акчаны хуҗасына кайтаруны тагын да катлауландыра. Шулай да акча банк картасына күчерелгән очракта, тиз арада бу операцияны тоткарлауны үтенеп банкка шалтыратырга була әле. Ә телефон номерына күчерелгән очракта операцияны туктату гомумән мөмкин түгел.